Исәнмесез, кадерле дуслар! Минем кебек өйдә утыручылар, кәефләрегез ничек? Арымадыгызмы әле? Мин бер дә арымадым. Рәхәтләнеп кул эшләре эшләп утырам. Эрлим, бәйлим, чигү чигәм, ашарга пешерәм. Сез дә шулай эшли торгансыздыр инде. Менә сезгә бүген мин чигү үрнәкләрен күрсәтәм әле. Мин үзем яулыклар, кулъяулыклар, мендәр тышлары, простиналар чигәм. Шулардан рәхәтлек табам, җан тынычлыгы алам. Бик кәефләрегез булмаса, күңелегез төшсә, чигү чигегез. Чигү чигү янны тынычландыра, төсле епләр белән эшләү күңелгә рәхәтлек бирә. Менә сезгә мин шома чигү үрнәген күрсәтәм. Чигү әллә ничә төрле була. Сөлгеләрне тапкырлап чигәләр, ә мендәр тышларын, алъяпкычларны, яулыкларны шома чигү белән чигәләр. Аның өчен баштан ак материал алырга кирәк, киереп куяр өчен киерге кирәк, төсле җепләр кирәк, булиналар, нәзек кенә инәләр кирәк. Беренче эш итеп бизәк төшерү. Менә мин менә шушындый бизәк төшердем. Бу бизәкне хәзер аннары чигә башлыйбыз инде. Бу чигүне башлаганда баштан епне уң ягыннан аласың, арткы ягы менә шундый чиста булырга тиеш. Анда бернинди төен дә калырга тиеш түгел. Аннары башлыйбыз шулай. Чәчәкләре. Яфракларын чигәсең, бик рәхәт. Күңелемә тынычлык бирә. Рәхәтләнеп утырам. Өйдә утырганымны сизгән, сизмим дә әле эш белән. Сезгә дә шуны тәкъдим итәм. Рәхәтләнеп чигегез. Аласың. Моннан аласың. Менә шулай итеп матур бер чәчәк килеп чыга, яфраклары килеп чыга. Үзегезгә рәхәтлек аласыгыз килсә, милли бизәкләребезне төшереп, сөлгеләр чигегез, кулъяулыклар чигегез. Менә минем чиккән сөлгеләрем, менә кулъяулыкларым, мендәр тышларым, простиналарым барсы да, барсы да күңелемә рәхәтлек бирә. Рәхәтләнеп эшләгез, еллар тыныч булсын. Бу коронавируслар үтәр алар, берсе дә тукталып калмаслар. Күңелегезне төшермәгез, рәхәтләнеп эшләгез, кул эшләре күңелне күтәрә. Ул арада ашарга пешерәм. Тагын килеп утырам, китап укыйм. Бер дә күңелсезләнеп утырганым юк әле, рәхәтләнеп өйдә торам. Уңышлар сезгә, еллар тыныч булсын. Күкләребез аяз булсын, балалар хәсрәте күрергә язмасын, рәхәтләнеп яшик.